Хөрмәтле кенәсәнебез, мөхтәрәм телевизор караучы дусларыбыз, эфирда тамчы шоу, интеллектуаль күңел эш тапшыру һәм аның алып баручысы мин Адилә Бектимирова. Биредә бүген ике команда үзара белем көчен сынашыр инде. Ахырда без һичшиксез җиңүче исемен ачыкларбыз. Шуңа күрә безнең белән калыгыз. Кызык булачак. Бүген уенчы командаларны сезгә тәкъдим итәсем килә, ләкин дөресрәге сүзне аларга бирергәдер. Хөрмәтле Сары өстәл вәкилләре, сез безгә Апас районы 60 мәктәбеннән килдек, шулаймы? Танышып китик әле үзегез белән. Минем исемем Алсине. Минем исемем Камил. Мин Назлыгөл. Безнең команданың исеме Дуслык. Каршы алабыз Алсине, сине Камил, сине һәм Назлыгөл, сине бергәләшеп Дуслык командасы. Аларга каршы уйнаучы команда Әгерҗе районы Исәнбай авылыннан килеп җиттеләр. Алар белән танышабыз, кызлар. Сәлам. Минем исемем Камилә. Мин Ралина. Минем исемем Инҗе. Безнең командабызның исеме Томшылар. Томшылар командасының кызларын шулай ук сәламлибез Камилә, Ралина һәм Инҗе. Уеныбызга нәтиҗә чыгаручы эксперт белән таныштырабыз сезне, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Уен дәвамында безнең белән бергә Кукмара районының Түбән Үрәс мәктәбе директоры, Казан федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты Ирек Зияддин улы Гайнетдинов. Аннан тыш шартлы рәвештә сезгә тагын бер команданы тәкъдим итәм, ул да булса Җанатарлар командасы. Алкышлар үз-үзегез өчен, авылга таба барлык алкышлар катнашучыларга. Танышу өлешен шушы урында йомгаклап торабыз һәм күчәбез тапшырубызның сорау өлешенә. Эфирда беренче тур. Беренче тур кысаларында без катнашучыларыбызга бирелгән бер темага сораулар тәкъдим итәбез. Сорауларны без чиратлап бирәбез. Ягъни бер командага бер сорау, икенче командага икенче сорау. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Әгәр бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз көндәшләргә күчә һәм шушы очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак. Аңлашыламы шартлары, хөрмәтле командалар? Инде беренче турның эчтәлегенә килсәк, бүген барлык сораулар үсемлекләр темасына багышланган булачак. Әлеге тема катнашучыларга иеше буларак бирелгән иде, димәк, сораулар җиңел булып тоелырга тиеш. Әгәр дә сез әзер икән, без башлар идек беренче сорау белән. Әзермесез? Әйе. Командалар әзер, димәк, игътибарлы булыгыз. Беренче сорау сезнең өчен Сары өстәл вәкилләре Дуслык командасы. Кайсыдыр ромашканы тачсыз ромашка дип йөртәләр? Кайсыдыр ромашканы тачсыз ромашка дип йөртәләр? Кайсыдыр ромашканы тачсыз ромашка дип йөртәләр? Бу төр ромашканың исеме хуш исле ромашка. Чыннан да хуш исле ромашкаларны башкача тачсыз ромашка дип атыйлар. Дөрес җавапны алдык сездән, димәк, хаклы рәвештә икенче сорауны яңгыратам. Игътибарлы булыгыз, Томшылар. Какы үсемлекләрнең кайсы гаиләлегенә карый? Какы үсемлекләрнең кайсы гаиләлегенә керә? Әлеге сорау сезнең өчен, кызлар, рәхим итегез. Какы әүренә чәчәклеләр гаиләлегенә керә. Әүренә чәчәклеләр, әлеге сорауның дөрес җавабы, афәрин дуслар. Чираттагы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк, карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда кайсы үсемлек күрсәтелгән? Менә шундый кыска сорау безнең катнашучылар өчен. Кайсы үсемлек икән? Экранда кайсы үсемлек күрсәтелгән? Әлеге сорау сезнең өчен Дуслык командасы. Экранда гади мең яфрак күрсәтелгән. Мең яфрак дип кабул итәбез сезнең җавапны һәм җавап чыннан да дөрес. Дүртенче сорау чиратта. Кайсы үсемлекнең сабагын өзгәч ак суык тамчылары чыга? Кайсы үсемлекнең сабагын өзгәч ак суык тамчылары чыга? Тузганакның сабагын үзгәч, аннан ак сок чыга. Димәк, сезнең җавапны без тузганак дип кабул иттек, шулаймы? Әйе. Әлеге сорауда нәкъ менә тузганак турында сүз бара иде. 5нче сорауның дөрес җавабын ишетер алдыннан сорауны яңгыратам. Топинамбурны башкача ничек атыйлар?
Топинамбурны башкача ничек атыйлар? Топинамбурны җир грушасы дип атыйлар. Топинамбурны башкача җир грушасы дип атыйлар. Бигрәк тә халыкта. Әфәрин, дуслар, 6-нчы сорауга күчәбез. Ул янә фото сорау рәвешендә бирелгән. Экранда кайсы үсемлек күрсәтелгән? Экранда кайсы үсемлек күрсәтелгән, Камилә? Экранда уги ана шәшәге күрсәтелгән. Кабул иттек, сезнең җавапны чыннан да экранда уги ана яфрагы сурәтләнгән. Барыбыз да аның турында бик яхшы беләбез миңа калса. 7-нче сорау. Кукурузның яфраклары ничек урнаша? Кукурузның яфраклары ничек урнаша? Кукурузның яфраклары чиратлашып урнаша. Чиратлашып дигән сүзне алдык, димәк, без сездән дөрес җавапны да ишеттек. Афәрин. Чиратта 8-нче сорау. Кайсы үсемлекне шартлы рәвештә кояш чәчәге дип атыйлар? Кайсы үсемлекне шартлы рәвештә кояш чәчәге дип атыйлар? Инҗе. Көнбагышны кояш чәчәге дип атыйлар. Кояш чәчәге дип атыйлар. Көнбагышны аның туган ягы Төньяк Америка. Әнә шундый мәгълүмат сезнең өчен һәм без дәвам итәбез. 9-нчы фото сорау. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән үсемлекне сәгать чәчәк дип атап була? Ул нәрсә? Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән үсемлекне сәгать чәчәк дип атап була? Ул нәрсә? Экранда 3-нче номер астында күрсәтелгән фотосурәт кояш чәчәге дип атап була. Сәгать чәчәге дип атап була. Ул тузганак. Тузганак турында сүз бара әлеге сорауда. Ни өчен аны сәгать чәчәк дип атап була икән? Чөнки ул иртәнге 5-тә ачыла һәм көндезге 2-дә ябыла. Нәкъ шулай, һәр көнне бер үк вакытта иртәнге 5-тә ачыла һәм көндезге 2-дә ябыла. Мондый үзлеге өчен аны сәгать чәчәк дип атыйлар. 10-нчы сорау чиратта. Бака яфрагын башкача ничек атыйлар? Бака яфрагын башкача ничек атыйлар? Бака яфрагын башкача юл түшәр дип атыйлар. Бака яфрагы яисә юл түшәр. Афәрин, дуслар, 11-нче сорауга күчәбез. Игътибарлы булыгыз, дуслык командасы. Кайсы үсемлек торф барлыкка китерүдә катнаша? Кайсы үсемлек торф барлыкка китерүдә катнаша? Торфны күл камышы барлыкка китерә. Күл камышы торф барлыкка китерүче үсемлек. Нәкъ шулай. 12-нче сорау фото сорау. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән үсемлек кыяклылар гаиләлегенә керә? Ул нәрсә? Кыяклылар гаиләлегенә керүче үсемлекне танып алырга кирәк сезгә экраннан. Һәм әлбәттә аның исемен атарга кирәк булачак. Рәхим итегез, Тамчылар командасы. Беренче фото сүрәттә кыяклылар гаиләлегенә керүче кукуруз рәсеме сүрәтләнгән. Беренче фото сүрәттә кукуруз рәсеме бар һәм ул әлеге сорауның дөрес җавабы. Беренче турның соңгы сорауларына килеп җиттек. Сарыстал вәкилләре сезнең өчен 13-нче номерлы сорау. Кайсы үсемлекнең чәчәге тигәнәк барлыкка китерә? Кайсы үсемлекнең чәчәге тигәнәк барлыкка китерә? Әрекмән үсемлегенең чәчәге тигәнәк барлыкка китерә. Әрекмәннең чәчәкләре аксыл шәмәхә куе кызыл төстәге шар сыман кәрҗиннәр. Ташлары чәнечкеле, куаты яфракчылардан тора. Алар шуннан да тигәнәк дип атала. 14-нче сорау. Әлеге турның соңгы соравы. Дару ромашкасыннан аермалы буларак, болын ромашкасы сабагында ничә чәчәк була? Дару ромашкасыннан аермалы буларак, болын ромашкасы сабагында ничә чәчәк була? Болын ромашкасының сабагында бер чәчәк була, дару ромашкасының сабагында берничә чәчәк була.
Бұл Ромашканың сабағында не бары бір генә чәчекне очратырга була? Җавап дөрес, хөрмәтле командалар. Һәм сезгә бары тик афәрин дип әйтергә генә мөмкин, чөнки сез беренче турны 100% нәтиҗә белән йөреп чыктыгыз, исәп 7-гә 7. Хөрмәтле дуслар, икенче турны башлап җибәрәбез. Әлеге тур кысаларында безне Инста сорау көтә. Ягъни әлеге сорауны танылган шәхес безгә Instagram шилтәре аша җибәрде. Сезгә исә, хөрмәтле командалар, иң элек сайлап алу мөмкинлеген уйнатырга кирәк булачак. Моның өчен мин сезгә кечкенә генә табышмак хәзерләп куйдым. Кайсы команда беренче булып табышмакка җавапны таба икән, шул команда сайлый үзе өчен сорауның авторын. Аңлашыламы? Әзермесез? Димәк, сезнең өчен табышмак. Кич булганда күренер, таң булдымы, күмелер. Ул нәрсә? Ай. Дөрес түгел. Кич булганда күренер, таң булдымы, күмелер. Йолдыз. Әлеге табышмакның төгәл җавабы әлбәттә йолдыз. Тамчылар командасы әлеге очракта сез дөрес җавап бирдегез, димәк, сез сайлыйсыз сорауның авторын. Димәк, сорауны кемнән ишетергә телисез? Сайлагыз, бүгенге уенга сорауларны танылган алып баручы Роза Диятуллина һәм шагыйрь Рифат Сәлах әзерләделәр. Рәхим итеп сайлагыз. Роза Диятуллина яисә Рифат Сәлах. Тыңлыйбыз сезне? Без Роза апаның соравын сөйләйбез. Димәк, Роза Диятуллинаның сорауы нәкъ менә хәзер экранда. Исәнмесез, хөрмәтле тамчы шоу тапшыруының катнашучылары, мин Роза Диятуллина һәм мин сезгә сорау әзерләдем. Казан уртасында нәрсә бар? Бергәләшеп уйлыйбыз һәм җавап бирәбез. Димәк, командабыз әзер, тамчылар командасы кайсыгыз җавап бирә? Рәхим итенче. Казан уртасында аш бар. Аш? Аш. Казан. Аха, димәк, Казан уртасында аш бар. Ул уртасында гына түгел бит. Өстендә дә, астында да. Ул бөтен Казанны тутырырга мөмкин, аш. Инде безгә Казанның уртасын сайлап алырга кирәк. Нәрсә соң ул Казанның уртасы? 3-ка кадәр саныйм? 1, 2, 3. Кызганы җавапны алып булмады, хөрмәтле катнашучылардан. Инде хәзер дөрес җавапны авторның үзеннән ишетәбез. Табышмак авыр булдымы? Миңа калса юк. Җавабы З хәрефе. Нәкъ шулай. Казан сүзенең уртасында З хәрефе һәм әлеге хәреф сорауның дөрес җавабы. Күчәбез көндәш командага. Сезнең өчен сорауны Рифат Сәлах әзерләде. Бар игътибар экранга. Хөрмәтле командалар, сезгә бер сорау. Ак кул яулыкны кызыл диңгезгә ташлагач, ул нишли? Димәк, ак кул яулыкны кызыл диңгезгә ташлагач, ул нишлем икән? Дуслык командасы бармы җавап? Ул юешләнә. Ул юешләнә дигән җавапны алдык сездән. Кабул иттек. Дөрес җавапны ишетер вакыт килеп җитте. Игътибар экранга, Рифат Сәлахов. Ак кул яулыкны кызыл диңгезгә ташлагач, ул чылана. Чылана яисә юешләнә. Кабул итәбез сезнең җавапны дөрес итеп икән сезнең якта. Үзегез дә күргәнсездер, икенче тур нәтиҗәләре буенча Сары өстәл вәкилләре ягъни дуслык командасы 2 балл туплады. Кызганычка каршы тамчылар командасы икенче турда балл туплый алмады. Гомуми нәтиҗә 9-га 7 алда дуслык командасы.
Üçüncü tur sıraуларына cevap берер үшін небары 2 генә су җитә. Әйе, яисә юк. Хөрмәтле командалар, башлап җибәрәбез уеныбызның әлеге өлешен һәм сезгә шикле вакытта сораулар тәкъдим итәбез. Сораулар берәр темага караган була. Бүген исә без сезнең өчен спорт, агачлар һәм гомуми сораулар әзерләп куйдык. Теманың берсен сайлап алу өчен сезгә санны гына атарга кирәк булачак. Инде әлеге сан астында нинди тема яшеренгән булыр икән? Моны без бергәләшеп белербез. Бу юлы сездән башлап җибәрәбез сары өстәл вәкилләре. Рәхим итеп кайсыгыз уйный? Мин уйним. Димәк, Камил, җаваплылык синең өстеңдә булачак. Кайсы санны сайлар идең? 3. Димәк, 3нче сан астындагы тема синең өчен нинди тема булуын теләр идең? Агачлар, спорт яисә гомуми сораулар? Спорт. Спорт. Шуннан да үзеңә спорт эләкте. Котлыйм сине, Камил, спорт белән шөгыльләнәсеңме? Әйе. Нинди спорт белән шөгыльләнәсең? Нинди спортны аеруча яратып карыйсың бәлки? Футбол, волейбол. Футбол һәм волейбол. Миңа калса, сиңа әлеге дәресләрдә алган белемнәр кирәк булыр һәм әлбәттә уңышлар теләп калам. 30 секунд вакыт, әйе яисә юк дигән җаваплар әзер булсаң, без башлыйбыз. Әзерме? Әзер. Син әзер булсаң, без башладык. Йөгерешчеләр кузгалып ятырган урын финиш. Юк. Дөрес. Топның уены мәйданыннан чыгып китүе аут дип атала. Әйе. Дөрес. Хоккей уенында бер период 10 минут дәвам итә. Юк. Дөрес. Бадминтон уенында валан кулланыла. Әйе. Дөрес. Эстафета ярышында гадәттә 4 спортчы катнаша. Әйе. Дөрес. Олимпия уеннары байрагында 6 буҗра ясалган. Әйе. Юк. Шахмат спорт уены. Әйе. Дөрес. Казанда 2018 елда футбол буенча дөнья чемпионаты үтте. Әйе. Дөрес. Керлинг җәйге спорт уены. Юк. Дөрес. Чаңгы ярышлары кыш көне үткәрелә. Әйе. Дөрес. Кул көрәше башкача армрестлинг дип атала. Әйе. Әйе, футбол уенының бер таймы 50 минут. Юк. Әлбәттә 50 минут түгел, 3 минут. 90. 45. 45, әлбәттә, әфәрин, Камил. Котлыйбыз сине һәм алкышлыйбыз. Дәвам итәбез уеныбызны. Инде хәзер Тамчылар командасының вәкилләренә күчәбез. Ралина, син уйныйсыңмы? Әйе. Димәк, алда сине аналогик бирәм, көтә 30 секунд вакыт, 3 тема һәм әлбәттә әйе яисә юк дигән җаваплар. 3 сан астында 3 тема яшеренгән, кайсы санны сайлыйсың? 3нче сан астында бүген агачлар темасы. Агачлар турында күп беләсеңме? Яхшы. Алайса бергәләшеп тикшереп карарбыз, кыска сораулар, кыска җаваплар. Бер курыкмыйсың, яме? Җыелып, кыюгына әйе яисә юк дип җавап бирәсең. Сорауны тыңлыйсың һәм җавап бирәсең, яме? Курыкмыйча. Башлыйбызмы? Әйе, әзер. Башладык. Куен агачының кәүсәсе ак төстә. Әйе. Дөрес, агачлар көзен алтын төскә керә. Әйе. Дөрес, нарат яфраклы агач. Юк. Дөрес, Канада флагында куен агач яфрагы сурәтләнгән. Юк. Агачлар күпләп үскән урман дип атала. Әйе. Әйе, карлыган ул агач. Юк. Юк. Шыршының көз көне энәләре кыела. Юк. Юк. Усак агачынан гына торган урман, усак урман дип атала. Әйе. Әйе, өрәңге рус теленә клен дип тәрҗемә Әйе. ителә. Әйе, шия җимеш бирүче агач. Әйе. Әйе, агачның җир астындагы өлеше. Тамар. Кәүсә. Юк. Юк. Алма агачның җимеше груша. Юк. Юк, усакның яфраклары калтырап тора. Әйе. Әйе. Әфәрин, Ралина, йөреп чыктың. Котлыйбыз. Ниһаят, 3нче турдан соңгы нәтиҗәләрне белер вакыт килеп җитте. Тамчылар командасының вәкиле Ралина әлеге турда барлыгы 13 сорауга дөрес җавап бирде. Инде аның көндәше дуслык командасының вәкиле Камил 11 сорауга дөрес җавап бирде. Әлеге турдан соң Камил джентльмен булып калды. Инде безнең нәтиҗәбез тигезләште. Исәп 20-гә 20. Уеныбызның соңгы сынавы калып бара, хөрмәтле катнашчылар. Әлеге чиракта без сезгә хәрефләр төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең өстегезгә, димәк, бу турда 6 балл җыю өчен нибары 6 гына хәреф тә җитәчәк. Аңлашыламы? Алайса, барлык белемнәрегезне эшкә җигеп, башлыйбыз.
катнашучыларның җавапларын бергәләшеп тикшерәбез. Зәңгәр өстәл вәкилләре, тамчылар командасы, сездән башлыйбыз. Беренче сүз тезме Урта диңгез. Урта диңгез сүз тезмәсендә ң хәрефе төшеп калган. Ң хәрефе дип уйлыйсыз сез. Көндәш команда Камил. Диңгез сүзендә ң хәрефе төшеп калган. Ң хәрефе дип уйлый безнең командалар. Дөреслекне белер өчен карыйбыз экранга. Нәкъ шулай биредә ң хәрефе булырга тиеш. Афәрин, икенче сүз тезмәгә күчәбез. Сәяхәт итү. Сәяхәт сүзендә каты х хәрефе төшеп калган. Каты х дип әйтә Камил. Энҗе сезнең фикер? Безнеңчә сәяхәт сүзендә калын х хәрефе төшеп калган. Каты х хәрефе дип уйлый безнең командалар. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Несене җәнә ике дөрес җавап алдык безнең командалардан. Өченче сүз тезмә Үрдәк бәбкәсе. Үрдәк бәбкәсендә б хәрефе төшеп калган. Б хәрефе төшеп калган. Камил, Бәбкә сүзендә б хәрефе төшеп калган. бар игътибар экранга. Карыйбыз һәм тикшерәбез. Афәрин дуслар, бер хатасыз барабыз. Дүртенче сүз тезмә. Бияләй сүзендә я хәреф язылган. Көндәш командага күчәбез, сезнең фикер? Җылы бияләй сүз тезмәсендә я хәрефе юк. Я хәрефе юк, ягъни төшеп калган, шулаймы? Карыйбыз экранга. Ниһаять дөрес җаваплар яна. Дәвам итәбез. Бишенче сүз тезмә Серле табигать. Серле табигатьтән нечкәлек билгесе төшеп калган. Нечкәлек билгесе дигән җавапны алдык сездән. Табигать сүзендә нечкәлек билгесе төшеп калган. Бар игътибар экранга. Табигать сүзендә чыннан да нечкәлек билгесе кирәк. Алтынчы сүз тезмәгә күчәбез. Бөркет сүзендә я хәрефе төшеп калган. Я хәрефе дип кабул итәк сезнең җавапны инде. Бездә я хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Сезнең фикерегез белән мин килешәм инде. Дөрес җавапны белер өчен карыйбыз экранга. Афәрин дуслар, 4нче турны бер хатасыз йөреп чыктыгыз һәм миңа калса бу урында алкышлар яңгырарга тиеш. Безне игътибар белән караган булсагыз, сез нәтиҗәләрне үзегез дә беләсез, ләкин экспертыбызның фикерен тыңлап карыйк әле. Рәхим итегез. Укучылар, сез чыннан да үзегезнең белемнәрегезне төпле икәнлеген күрсәттегез. Гомуми балаларга килгәндә, чыннан да Апас районы 60 мәктәбе укучылары дуслык командасы 26 балл тупласа, Әгерҗе районы Исәнбай мәктәбе тамчылар командасы шулай ук 26 баллга ия булды. Афәрин дуслар. Әнә шундый сөенечле нәтиҗәләр, хөрмәтле дуслар. Бүген тамчы интеллектуаль күңелләш тапшыруның җиңүчеләре саны 2. Ягъни дуслык командасы һәм шулай ук тамчылар командасы бүгенге уенда җиңүчеләр. Котлыйбыз сезнең барыгызны да. Җиңүчеләрнең алдысына да бездән истәлекле бүләкләр. Уларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗи Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Абла Кариев исемендәге Казан татар яшь тамашачы театры сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Кариев театрына зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең белән без киләсе атнага кадәр дип саубулашып торабыз. Шушы урында, шушы вакытта тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыруның мәйданында очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.